Her adımda senin туры акыл, көчле йөрәк izin күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Ирлек сорый көрәш егеттән, ирешер өчен бөек өмиткә. Ирек китәр, качсаң ирлектән, ирлек белән иреш иреккә. Каһарман шагыйрь, куркусыз яугир Муса Җәлил әлеге шигырь юлларын иректә түгел, Моабит төрмәсендә язган һәм киләчәк буынга чын ирләр булырга васыят иткән. Onun изге исеме халык күңелендә уелып калды. Татарстан белән генә шикләнмичә, бөтен дөньяда Муса Җәлил исемен тирән ихтирам белән искә алалар. Үлемсез батырлыгы алдында баш ияләр. Галәмдәге бер кече планета, Антарктидадагы иң биек тауларның берсе, бер шәһәр, урамнар һәм мәктәпләр аның үлмәс исеме белән аталган. 1964 елда республикадагы иң абруйлы социалистик Татарстан газетасы үзе үткәрә торган милли көрәш турнирын Муса Җәлил исеме белән атый. Дөньяга танылган көрәшче исеменең татар көрәше турнирына бирелүе аның дәрәҗәсен, әһәмиятен бермә-бер күтәрә. Көрәш татар халкының милли горурлыгы һәм байлыгы, һәр ир баланың хыялы, көчле булуга омтылу, көрәшче булу. 1964 елның көзендә Казанның Динамо җәмгыяте спорт залында Муса Җәлил истәлегенә Социалистик Татарстан газетасы үткәргән ярышта 11 командадан 50ләп көрәшче катнашкан. Ел саен катнашучылар саны арткан. 1983 елдан бил алушылар 5 авырлык үлчәвендә түгел, 9 үлчәүгә бүленеп үткәрелгән. 60 елга якын тарихы булган герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган көрәш бәйгесендә батыр калучыларның фотосурәтләре газета битләрендә саклана. Муса Җәлил турнирында бер тапкыр чемпион калу да зур мәртәбә санала. Ә мондый уңышка берничә тапкыр ирешүчеләр исә милли герой дәрәҗәсендә йөрергә хокуклы. Яшьли көрәшеп үскән, татарча көрәш мәйданнарында чыныгу алган малайлар, егетләр, ир-атлар киләчәктә текә үрләрне яулаганда, юлларында киртәләр очратканда авырлыклар алдында сыгылып төшмичә, күңелләрендә көрәш рухын сүндермичә алга атларлар дигән өмет зур. Ни мәгънә бар эссез яшәүдә, түбәнлектә, тарлык, кимлектә, яшәү хузурлыгы хөрлектә, гомер узынлыгы ирлектә.